Татарстандағы тағын бір ауыл исеме картадан сызылды. Токай районының 3 ғасырлық бай тарихлы Мартыш ауылы юққа шықты. Ауыл не үшін шундый аяныш язмышқа душар болған? Токай районынан біздің Моңсу репортаж. Газ, су, электр юк, бары тик кар һәм ташландык йортлар гына. Кайчандыр гөрләп торган Мартыш авылы тарихына мәңгелек нокта куелган. Бу ташландык йортларның берсе. Анда пенсионерлар яшәгән, быел җәй күченеп киткәннәр. Хуҗалыкта мал-туар, кәҗәләр асраганнар. Йорт эчендә иске карават, җиһазлар гына торып калган. 10 ел элек нефть химиясе заводы шикләренең киңәйтеләчәге турында әйткәннәр. Ул авылга якынайган. Мартыш авылы сәнәгать үзәгенең санитар саклау зонасына кергән. Ул яшәү өчен экологик куркыныч зонага әйләнгән. Авыл халкына Түбән Кама һәм Чаллыдан фатирлар бирә башлаганнар, компенсацияләр дә түләгәннәр. Тарихи чыганакларга караганда 17 гасырдан ук барлыкка килгән авыл бу. Монда игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнгәннәр. Совхоз вакытында инде артель дип аталган Мартыш артеле, Аулаш артеле. Кайбер өлкәннәргә әшәрә күченү җиңел булмаган, сыңгылары әле яңарак кына ризалык биргәннәр. Хәзер гомерләре буе кадерләп җыган әйберләрен күчерәләр. Авылның нинди булганын менә бу кадрлар искә төшерә. Йортларның сүтеләчәген белгән авылдашлар видеоклип төшергәннәр. И пусть жители Мартышей на новом месте встретят хлебом с солью. Биредә инде йортларны саклап этләр өргән, йокыдан уятып әтәч кычкырган тавышлар бер кайчан да ишетелмәячәк. Авыл урынында тигез җир генә кала. Фарис Ахматов, Алмаз Хакимов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары, Тукай районы.